Киләсе видеозмабыз Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, гармун ясау устасы Айрат Харисов турында. Быел аның эшчәнлегенә 35 ел тулды. Сирәк һөнәр иясе белән Фәннур Хәсәнов очрашып кайтты. Гармун моңы ул гасырлар буе татар халкының рухи бердәмлеген ныгыткан, иң авыр шакларда да күңелен күтәргән, шатландырган, юаткан. Борынгы заманнардан ук татар халкы моңлылыгы белән аерылып торган. Бүген дә милли бәйрәмнәребез булган Сабан туйларында, туй мәҗлесләрендә, каз өмәләрендә гармун тавышы яңгырый. Халык телендә гармунда уйнаучы егетләр, гармунны ясаучы осталар хакында матур сүзләр йөри. Әйе, гармун ясаучы ул үзе зур бер һөнәр. Нәкъ 80 июнь айында инде 1989 елның институт биткәндә мин беренче тәллән гармун ясап диплом эшен якладым. Менә шуны әйтеп инде мин шундый чара оештырырга булдым инде күбрәк инде гармунчылар җыеп, шушы билгеле вакытны бергәләп каршылап, бергәләп үткәргәдер. Менә бүген минем дә әйтергә кирәк, үзем минем юбилей түгел, беренче эшләгән гармунымның юбилее. Айрат Харисов Башкортстанның Борай районы Кәшкәләү авылыннан. Гаиләдә 6 бала, әтиләре гармунчы, әниләре укытучы, балалар барысы да мәгариф һәм сәнгать юлында. Айратка сәләт әтисеннән күчкәндер. Башкортстанда чакта битендә күбрәк мәктәп эше, педагог мен сәнгать мәктәбендә җитәкләдем. Гармуннар ясау минем буш калган вакытны гына иде. Хәзер инде менә Казанга килгәннән башлап минем бөтен вакытым, бөтен эшем шул тәллән гармунда ясау. Рустам Дургалевич бит ул гармунда күргәч кызыксына. Шуннан соң башта кызыксынды. Остахана турында, остаханаң бармы? Мен әйтәм, юк, бара тотыш, давай эшләгез остахана иде. Остахана эшләгәч, остаханаң бармы? Бар. Әйдәгез, алай булгач, авыл клубларын гармун белән тәэмин итәбез, мәктәпләрне дигәч, менә шул программа белән без эшләдек аны кушу буенча. Татарстанга килгәннән башлап, әйтик, инде бер 250 шамасы Татарстанга килгәч кенә инде. Башкорт дәүләт педагогия институтының сәнгать һәм графика факультетында белем ала. Диплом эше итеп зур картина ясарга теләгән. Кичке авыл иске өй нигезендә авыл карты моңаеп гармун уйнап утыра. Уйлана торгач, гармунны картинада түгел, шын барлыкта ясарга ният кыла. Ләззәт алмасаң инде бу эшне эшләп булмый. Чөнки минем ял көне дә юк. Иртәннән китәм, кич кайтам, шул таллинар белән инде бу. Шунда бик яхшы шир дип уйлыйм инде мин. Аны ташлап булмай, аны терелеп булмай. Терелергә дә язмасын, эшләргә язсын тазалык булып. Әлбәттә, гармун ясау белән ничектәм эшләүдә уже белеп эшләгәч авырлык юк. Уже телләрен эшләгәндә менә үз куллары белән телләрен капканда уже уйлыйсың, ничегәрәк килеп чыгыр микән, уже аңлап эшләгәч белергә була инде. Инде иң әлбәттә кызыктыгы шундый вакыт инде гармуннарны телләрен куйгач настройкага беренче тавышын чыгару. Фәннур Хәсәнов, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары.